Нуруллада кунакта. 3-нче бүлек соңгысы. Нурулла Галиев, тарихчы. Яңа гына чыкты әле. Бер ай үткән чыкты әле. Тамтана районунан. Бу икенче китаплар инде. Абысы Монсы менен менә тәбризче авыл чыкты быел. Безнең менә Кытлыбукаш Кызылдылдыс районы булган. Менә шул районның тарихын чыгардым. Менә монсы яңа гына Таулар авылы китабы чыкты. Менә коллектив хезмәт Балташ. Менә булар барысы да быел чыгарган китаплар. Нурулла, сез менә моны үзегезнең таныш информацияларны или архивлардан Архивларда мин бит айлар буе мәскәүдә утырдым. минем әтинең можете сораесмы? Менә әйтәм бит, Сергеевда Әйтә аның фамилиясе булган ничек әле теге не восстание ясаган Батырша аның Батырша фамилиясе булган. Исеме Дәүләт. Шуның мин Дәүләтшә бу Батыршага нитмәгән микән? Менә белеп була име безнең без менә мин шушы ике районның ниләрен өйрәнәм име. Бер кеше бөтен нәрсәне кычаклап бетерә алмый. Безнең анда Фәрит Валиев дигән бер җегет бар име. Менә мин сезгә аның данлыларын бирәм. Ул төбәк турында күбрәк белә. Менә ул сез әйткән Шәмәрдан, хәзер Шымырдан бит әле авылыймы? Ул Крашна авылы элекке. Сәлим аби белән Рафаил Аюк бабайлар юк бездәме нирә? Бу минем әнинең әнисенеке, әбием шәҗәрәсе, бик бу зур шәҗәрә. Аның Карабәктән нәселенә ала, Карабәк 17нче гасырда Кырымнан килгән бу. Һәм шушы Карабәк турында әйтәм. Шушы шәҗәрәнең ике кешесен генә әйтәм. Аның берсе Хуҗа Бәдигый, профессор 44нче елда татар теленә нигезләмәдән эшләй. Һәм икенчесе Гарифның оныгы, Мулла Гарифның оныгы Рәүф Сабиров, ул 1920 елны икенче кеше һәм ул Татарстанны төзүдә бик зур актив катнаша. Менә безнең нәселдәге 5нче буын туганнар барысы дагы. Әгәр бу кыска гына схематик гына эшләнгән, әгәр мондагы безнең туганнарны менә шушы бөтен стеналарга ясап чыксаң, стеналарның урыны җитмәс иде. Булары минем менә әтинең әтисенеке уртада, монсы әтинең әнисенеке, тегесе әнинең әтисенеке, булар бөтенсе документаль эшләнгәннәр. Әйдәгез утырабыз, әйдәгез. Рәхмәт. Нурулла Галиевкә җылы каршы алганы өчен без бик рәхмәтле. Бәйрәм өстәле өчен аерым рәхмәт аның хуҗабикәсенә.